бәлки менә шул татар классик әсәрләренә ассызыкланып төшерелгән фильмнар булса гына, калганнарын мин милли дип авыз тутырып атай алмас идем. Ну, татарча төшерелгәнме, татарча итеп төшерәсең син берәр боевик анда, белмим, триллер анда үтереш там или гади драма, но аның әсәсе милли булсын инде. Ул просто безнең телдә төшерелгән гади. Татар халкының миллилегенең чикләре каясың хәзер? Бәлки ул булгандыр да, менә хәзерге вакытта аның яртысы бармактан суырылып чыгарыла, миңа калса. Икенче кырыйдан аның кырлары юылган. Ул инде ниндидер бөртүкләп калган, ниндидер белмим, сүлгеләрдә кайдадыр. Орчыкларда, ниндидер анда. Ниндидер ашауларда чагыштыра башласам, мәсәлән, шул Кустурица белән әйме? Менә ул үзеннән ниндидер милли кино төшерә бит. Ул әлбәттә анда проблемалар күтәреп ниндидер әйберләр чишми, ул просто менә ул менталитетны күрсәтә ниндидер шарж формасында. Безнең ничектер шарж формасында күрсәтә торган миллилектә калмады сыман. Мәскәүдә төшерәләр 100 миллионга фильм, икенче 100 миллионны рекламага тыгалар да. Бу нормаль рәвеш. Менә син анда Татарстанда әйтеп кара. Менә без монда, мәсәлән, анда даже 10 миллионга фильм төшерәбез, грубо говоря, да? И 10 миллионны максый булабыз рекламага, алар синнән көләчәкләр, грубо говоря. Шул очракта гына ул эшли башлый. Әмма монда аны аңлату өчен әле инде бик зур эш куярга кирәк. Фитегез, конечно, әмма Элвин Грей белән Фирдус Тимаевны караучы дәрәҗәдәге тамашачы бар бит. Табыла, ул, потому что алар радиодан тыңлаталар. Элвин Грейның беләсез инде барыгыз да аның маркетинг системасы 3 ел буе радиодан һәр айда, һәр көн 16 тапкыр аны җырын ишетеп була. Әлбәттә, менә берәр фильм төшереп, аны һәр көнендә Татарстан буенча 16 җирдә ишетә торган итеп куйсалар, әлбәттә безнең тамашачы җыелачак. Әлбәттә, анда кешенең, психология шулай оештырылган. Әгәр кемдер телевизордан күрсәттеләр икән, кинәт кенә ул ниндидер тикә кешегә әйләнә. Гәрчә ул, мин бер кешегә дә әйбер әйтмим, гәрчә ул үзеннән бер нинди шәхес ясамаса да, шәхес булмаса да. Һәм бу очракта моны, бу системаны кулланырга кирәк, бит инде хәзер безнең менә бу соңгы вазгыятьтә үпкәләү безнең превалирует. Үпкәләү эмоциялары, әйме? Үпкәләү эмоцияларны китерә самоутверждение эмоцияларына, дип әйтегез, самоутверждение, күкрәк кагуга, без шулай, без булай, флаг күтәрүгә, ниндидер шундый. Бу инде негатив белән исе килә. Негатив. Сосрак ис. Сосрак. Менә Рудольф Нуриевны алыгыз. Төкерде ул татар теленә. Төкерде просто. Ул не то что төкерде, негатив орда. Ул аны турында уйламады да. Ул гомумән уйламады урыс теле турында да. Ул уйламады француз теле турында да уйламады. Ул кайда килде? Просто аңа кирәк иде менә бирге. И всё. Бирге. Нәрсә генә булсын, сугыш булсынмы, алып китсеннәрме, аңа кирәк иде бирге. Һәм татар халкы менә татар бик шәхесләр дигәндә, менә шул Рудольф Нуриев, менә ул безне дөньяга алып чыкты. Гәрчә ул Рудольфның миллилеге, я не знаю, тавык ашый торган энҗе бер түгел, тавык ашый торган бөртек халык кенә булса да. Әгәр халыкның үзе аңа менә шул шәхесләргә карап күтәрелә икән, димәк, бәлки менә шул шәхесләрне булдырырга кирәк. Татар телен өйрәнергә кирәк. Активистлар йөриш инде, дәйме? Өйрәнергә, татар телен сакларга. Мен аларга бер сорау, нәрсәгә? Нәрсәгә без сакларга тиеш үз телебезне, милләтебезне? Алар шул сорауга җавап бирә алмыйлар. Гади сорау бит. Гади нәрсәгә без татар телендә сөйләшергә тиеш гомумән? Алар даже шул гади сорауга ниндидер адекват җавап бирә алмыйлар. Алар әйтәләр, безнең балаларыбыз сөйләшсен өчен. Нәрсәгә безнең балаларыбыз татар телендә сөйләшергә тиеш? Алар всё, биттеләр. Әгәр син менә шундый даже шуның кадәр дәрәҗәдә дә аңлык булмагач, ул сорауларга җавап бирмәй торган. Нәрсәгә син гомумән бу эш белән шөгыльләнәсең, әйме? Мәктәптән телне алу, бу
татар теле бетүгә зур адым ясалды. И вроде аңлашыла, что халык все бетә. Бу естественный процесс. Просто вот менә әйтәм бит, опять карарга кирәк, дөнья күләм. Халык без бит инде беренче шундый халык түгел. Бу елны тел бетерәсе план ул уже 10 ел элек бәлки уже язылган булгандыр, 20 ел элек язылган булгандыр. Кеше аңларга тиеш бу процессны һәм шул шартларда үзенә ниндидер урын һәм юл табырга тиеш. Мин не уверен, что ул яңадан аны саф шишмәдән татар теле бәреп чыгыр. Әгәр без түссәк, менә шунда калган ничәдер мең кеше, мәсәлән, татарча белә торган. Бәлки шулардан безнең яңа китер, яңа буын, яңа әйбер. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.